Минем исемем Акбай. 19-нчы чыгарылыш. Дуслар, siz rap укый торган егетләрне сагындыгызмы? Келесі видеода егетлер көрәшкә багышлап җыр язганнар. Һәм әлбәттә клип төшергәннәр. Bu benim kıraş. Bu kıraş minike. Bu benim kıraş. Bu kıraş minike. Юк, без аңладык инде. Bu benim kıraş. Әфәрин, егетләр көрәшкә йөриләр, җырлар язалар. Ансы дөрес, ләкин бу җырның кушымтасын тыңламыйча булмый. Benim kıraş. Жылыта мине күктәге кояш. Минем көрәш. Җылыта мине күктәге кояш. Кояш. Шундый җылы кояш. Ох, эссе. Әйдә киттек су кайнава. Бу егетләргә мәктәптә рифманың нәрсә икәнен аңлатмаганнар бугай. Benim kıraş. Сыгылды мәйдандагы көндәш. Benim kıraş. Борылмам сулга бу юлдан. Ләкин барыбер, әфәрин сезгә батырлар. Киләсе видеода бер егет авылда су басканын төшергән. Потоп бара, потоп. Булгайрага. Без аңладык. Бу егет авылны су басканын күреп, хисләнеп, сүзләрен әллә нишәшәр тапкыр кабатлый башлаган. Күршеләр ага, бөтенәй бер ага. Бу егеттән тыш Салават Фатхетдинов та яңгыр яуганын күрсә, сүзләрен икешәр тапкыр кабатлый. Бер заман егетнең сүз байлыгы бетеп, русчага күчә. Нинди генә гарасатлар булмасын, татар акценты никуда не денется. Стихийное бедствие. Стихийное бедствие. Исәнмесез, дуслар? Урамда яз, март айы. Казанда -10. Дуслар, бу бит Стихийное бедствие. исегезгә төшерәбез. 2012 елның ахырында дөнья бетә. Наверное, не выживем. Фәрхәт, ә менә авылда дрессировщиклар бар микән? Бар, каршы алабыз. Мөнир апа. Шулай итеп безнең дрессировщица Мөнир апа үзенең кызларын шулай итеп өйрәтеп бетергән. Һәм бер кычкыру белән аның яннарына төзелешеп басып тәләр. Хәзер біз моңа ышанырбыз, инанырбыз. Менә бу Дюсале ичмасам. Беләсезме? Минем дә дрессировщик буласым килә. Дөресен генә әйткәндә, бу видеоның оригиналы икенче. Әфәрин сәхифәсе, дуслар. Бүген безнең кунакта беләсезме кем? Төшерәсеңме? Төшерәм, әйдә. Видеолар бетте. Бер секунд, дуслар. Дуслар, безнең Әфәрин сәхифәсе кырып бара. Шуңа күрә әйдәгез бергәләшеп без аны тулыландырыйк. Әгәр сезнең арагызда талантлы, сәләтле җырчылар, шагыйрьләр, рәссамнар, көючеләр, Битбокс ясаучылар булса, оялмагыз. Видеога төшереп, безнең поштага җибәрегез. Әфәрин дип язып куярга онытмагыз. Дускай, рәхмәт сиңа караганың өчен. Тамаша.ру сайтына керергә онытма. Алар безнең дусларыбыз. Һәм һәр пәнҗешәмбе көнне Outcall клубына килеп, бергәләшеп бий алабыз. Киттек! Ансы дөрес, ләкин бу